Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучыларым. Бүген кавышу, танышу темасына тукталырга булдым. Иң элек сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Кемдер шелтә белдереп яза, кемдер рәхмәт әйтә, кемдер минем видеоларны Инстаграмга пост итеп элә. Һәрберегезгә дә рәхмәт. Хәзер сүзне Башкортстанда яшәүче тыңлаучым Исламия ханыма бирәсем килә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Biz Башкортстаннан, Миякә районыннан сезнең каналыгызны бик яратып карыйбыз. Балалар белән бергә сезнең каналыгызны карарга дип күргәч тендә бик нык ошап, үземнең бөтен туганнарга, әниләргә дә җибәрдем, әйтәм язылыгыз. Менә кешенең тормышын, олы кешеләрнең тормышы турында, авыл тормышы турында дип әйтеп яздырган идем. Бездә мәчетләргә йөрибез, бергә бәйрәмнәрне үткәрәбез. Сезгә шу каналыгызны алып барган өчен зур рәхмәт. Ул канал инде безнең өчен бер теге олы кешеләрдән пример алырлык итеп яшәргә дә өйрәтә бит инде. Кешенең тормышына карап без өйрәнәбез. Шуның өчен бик файдалы, бик зур эшегез сезнең кеше өчен нык кирәкле эш инде бу. Зур рәхмәт сезгә. Ассаламу алейкум. Рәхмәт, Исламия ханым. Киләчәктә дә шулай матур гына аралашып яшәргә насыйп булсын. Ходай Тәгалә бу дөньяга адәмнәрне парлы итеп яраткан. Әмма үз илешеңне эзләп табуны һәркемгә үзенә йөкләгән. Замана алга барган саен үз парыңны эзләп табу зур проблемага әйләнә бугай. Бу көннәрдә миңа Мәскәү миллионерлары мөрәҗәгать итте. Фагилә ханым, исәнмесез? Мин Мәскәү татары, исемем минем Рамил. Сезгә бер үтенечем бар иде. Үземнең дустыма Мәскәүдә яшәүче Илнурга әйбәт кенә татар кызы эзли идем. Безнең критерийлар шундый: 18-дән 20 яшькә хәтлек булган кыз кирәк, кияүдә дә булмаган, баласы да булмасын, желательно. Өч тел белергә тиеш, обязательно английский, рус теле һәм татар теле әзер булырга тиеш, гаилә корырга һәм күп балалар табырга, частый командировкаларга йөрергә, иншалла, ире белән. Ирен бөтен ситуацияларда да поддержать итә торган, авырлыкларга бирешми торган кыз кирәк. Модельный внешности желательно булсын инде, бик матур, бик чибәр, татар кызы табалсагыз, без рәхмәтле булыр идек сезгә. Бездән инде сезгә иң изге теләкләр. Дустымның финанс яктан бөтен ягы да обеспеченный, әлхәмдүлиллә, йорты да бар, машинасы да, бөтен нәрсәсе бар. Өйләнмәгән, бер дә балалары юк. 30 яшь дустыма. Исеме Илнур. Кем танышасы килсә, минем номер телефонны биреп, миңа мөрәҗәгать итәләр. Мин инде үземнең дустым белән аларны иншалла таныштырачакмын. Интернет алга китсә дә, танышу сайтлары бар өметне дә акламый. Халык димчеләргә мөрәҗәгать итә ди яучы Гөлназ Мөхәммәд. Безгә килгән кешеләрнең күбесе бит инде ялгызлар, әйтик, кияүгә чыгалмаган кызлар, иленнәренә чакалган ир-егетләр, яки дә булса хатыныннан аерылган, иреннән аерылган хатын-кызлар. Булар инде беренче стрессны кичергән кешеләр, яки дә бөтенләй дә ялгыз калган кешеләр, аларның характерлары җиңелдән түгел, кайберләренең инде. Менә ул кыен ягы дип әйтик инде, без аларны белән эшләргә тиеш, аларны шушы тормыш юлларына килергә, өйрәтергә тиешбез. Менә сезгә хатын-кызлар күбрәк мөрәҗәгать итәме, ир-атлармы? Әлбәттә, инде ул хатын-кыз күбрәк, ирләр дә алардан калышмый. Күбрәк районнардан, авыллардан, әллә Казан шәһәреннән мөрәҗәгать итәләрме? Икесе бер тигез дияр идем. Авыллардан егетләр күбрәк мөрәҗәгать итсә, шәһәрдә инде хатын-кызлар. Менә сез ялгызларга нинди киңәшләр бирер идегез? Ялгыз кеше бер кашанда үзе генә яшәргә тиеш түгел, чөнки бу инде депрессия дигән сүз, төрле проблемалар китереп чыгарга мөмкин. Барыбер да гаилә бәхете татып яшәргә Соңгы тапкыр җан исәбен исәпкә алу сәясәте
татар халкының күккә кимегәнлеген күрсәтте. Нәрсә бу, әкренләп бетәбезме? Әллә башка милләтләр арасында эреп юкка чыгабызмы? Бу юнәлештә ныклап эш башларга вакыт. Татарстанның Аксакаллар шурасы димчелек хәрәкәтен башлап җибәргә чакыра. Бу юнәлешне дәүләт үз карамагына алсын иде. Ә мин тапшыруыбыз ахырында тамашачылардан килгән берничә хатны укып үтәсем килә. Минем исемем Сәйет. Самара өлкәсендә тудым. 27 яшь, спорт белән шөгыльләнәм. Буем 178, 70 килограмм, татар телен белмим, өйрәнергә телим. Эчмим, тартмым, Казанга күчәргә риза. Татар кызы белән танышыр идем дип яза ул. Минем исемем Фәрхәт. Миңа 38 яшь, өйләнмәгән. Казанда яшим. Торырга фатирым бар. Эшлим. Кәүдә булмаган татар кызы белән танышыр идем ди. Алсу, 32 яшь, Казан кызы, югары белемле, татар егетеннән хатлар көтә. Чулпан, 26 яшьлек мөселман кызы, намаз укый, хиджаптан, мөселман егете белән танышасы килә. Хөрмәтле тамашачыларым, мин сездән киләчәктә таңы хатлар көтеп калам, комментарийларыгызны көтәм. Сау булыгыз. Düşlerime göreli bir hallerimini bileli bir senin jılı kuşağına muhtaç şağım bergelene izgelene yetim canım Kaynar utayanam Buzlu suda kolam Ni halidin miken Ni şeküdin miken Tırmış dulgınlarım Min bit yağızdırna Zinhar adaştırma Ni halidin miken Ni şeküdin miken Tırmış dulgınlarım Bulayken Kandıyım eller Şemdellerde Süneşemler Urgi kayni hasretinin Dulkının narı Kamarılıp kütüp Kırgan ukanları Kaynar utayanam Buzlu suda kolam Ni halidin miken Ni şeküdin miken Tırmış dulkınlarım Min bit yağızdırna Zinhar adaştırma Ni halidin miken Ni şeküdin miken Tırmış dulkınlarım Tağlar taşlar İşeler gök Varır yolum Kiseler gök Vakit deyip aldanımın Varır eşe Kıtkaruşum bul ele deyip Sina deşen Kaynar utayanam Buzlu suda kolam Ni halidin miken Ni şeküdin miken Tırmış dulkınlarım
Yalnız tırna Zinhar adaştırma Ni halidim iken Nişek büdüm iken Kırmış ukunlarım Ni halidim iken Nişek büdüm iken Kırmış ukunlarım